тагын сөйлисең килә? Бүтән бер нәрсә сөйлисе килми. Сорамыйм, булды. Бөтен әйберне әйтеп бетердең. Бумажкада бүтән бер нәрсә язылмаган. И син үзең думать итәргә кирәк сиңа. Сиңа Вәсилә апа язып биргән дә, и син аны карыйсың. Син китап укырга яратасыңмы? Әйе. Иң яратып укый торган китабың нинди? Гарри Поттер. Ну, мәсәлән, нәрсә укыдың соңгы тапкыр? Динозаврлар һәм тагын нәрсә турында укыдың? Мин укырга яратмыйм. Димәк, син Укыйм, но мин укырга яратмыйм. Мин әйбәт укыйм, но укырга яратмыйм. Син нәкъ минем шикелле, мин дә нәкъ шундый ук кеше. Мин әйбәт укыйм, шәп укыйм, тик укырга яратмыйм. Нәрсә ул? Китап. Безнең дус. Ә син укырга яратасыңмы? Әйе. Яраткан китабың. Пушкин. Пушкинны яратасың моны. Син төптән бик зур шәхесләрдән башлагансың, яхшы. Данис, әгәр дә сиңа менә хәзер бүген китап язырга мөмкинлек бирсәләр, Данис, әйдә китап язырга кирәк дисәләр, Син нинди китап язар идең? Кызыл калфак. Кызыл калфак дигән китапны яңадан язар идең. Әйе. Нигә? Бар бит инде ул. Ну, шулай язасы килә. А, синең, димәк, ксерокопия төшерәсең килә. Гарри Поттерны кем язганын да белмисең. Белмим. Ә мин сиңа әйтәм. Габдулла Тукай. Юк. Ничек инде шул? Юк инде. Ә Габдулла Тукай нәрсә язган алайса? Су анасы. Тагын. Шүрәле. Син бөтен әйберне беләсең түгелме соң? Әйе. Китап язу өчен нәрсә кирәк? Каләм. Тагын дәфтәр һәм все. Бүтән бер әйбер кирәк түгел. Әйе. Язасың да, менә Пушкин шикелле сочиняешь та, аннары язып бетергәч бөтен китабыңны обложкада ясыйсың үзеңнең портретны. Әгәр дә син китап монда катнашу турындагы китапны яза башласаң, аны язып бетерсәң, бу китапның исеме ничек булыр иде, Зөбәрҗәт? Иң яхшы, яхшы ел. Иң яхшы ел. Ә китап язу авырмы, Данис? Юк. Аның өчен нәрсә эшләргә кирәк? Ә, мәктәптә укырга. Зәлия дигән зур романның беренче томы. Нәрсә дип башланачак ул? Исәнмесез, минем исемем Зәлия. Миңа 7 яшь. Һәм мин Нью-Йоркның 6 мәктәбендә укыйм. Юк. Без Нью-Йоркта бит. Юк, без Казанда. Син миңа әйттең бит менә сүзләр. Ә хәзер мин әйтәм, ә син җавап бирәсең. Әйдә. Пушкин ничә яшәгән ел? Пушкин ничә ел яшәгән? Белмим. Китап язучыларга, китап укучыларга нәрсә дип әйтер идең, Зөбәрҗәт? Молодец, укыйсың Пушкинны. Пушкинны укысалар. Пушкинны укысыннар. Тагын кемне укысыннар? Пока что только Пушкинны. Ә Тукай? Ну, Тукайны да ярый. Тукайны онытырга ярамый. Тукай ул безнеке. Ә кем өйрәтте укырга? Мин башта хәрефләрне өйрәндем үзем, аннары үзем укырга өйрәндем. Менә сиңа, сиңа әти белән әни кирәк тә түгел икән бит укырга. Юк. Син рәхәтләнеп үзең беләсең икән бит бөтенесен дә. Әйе. Әгәр дә сиңа китап язырга кушсалар, китап язырга мөмкинлек бирсәләр, син нинди китап язар идең? Мин ялкын. Ә син кем булачаксың үскәч? Әти булам. Синең яраткан язучың бармы? Бар. Кемнең әсәрләрен яратып укыйсың? Самуил Маршак, аннары аннары Пушкин. Пока. Сау булыгыз. Пока-пока. Сау булыгыз, сау булыгыз. Пока-пока-пока. Сау бул, сау булыгыз, сау булыгыз. Бул, бул, сау, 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 кыз. Пока. Сау булыгыз. Пока. Сау булыгыз. Ха-ха-ха. Ау! Бу кыска гына спектакль булды. Төп рольләрдә Зәлия һәм мин. Укый-укый бүре кебек улый башладым дип атала иде әлеге спектакль. Зур рәхмәт.